Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яңа ел каникуллары тәмамланды. Шәһәрнең төп юлларын чистарталармы, коммуналь хезмәткәрләрнең эшен чалалар ничек бәяли? Шәһәрдә традицион вәгъдәләр йөгереше узды. Чалалар үз-үзләренә нинди вәгъдәләр бирде? Яңа ел каникуллары тәмамланды. Бүген 2026 елның беренче рәсми эш көне. Безнең төшерү төркеме үз рейдын үткәргән һәм шәһәрнең төп юлларын чистарту белән бәйле хәлләрне һәм коммуналь хезмәткәрләрнең эшен чалалар ничек бәяләвен тикшерергә булды. Толырак халдагы материалда. Узган елларда автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре кар чыгару буенча 10 рейс башкарган. Айрат Шаихов бәйрәм ял көннәрендә шәһәрдә явым-төшемнең күп булуын ассызыклады. Довольно-таки большой объем, потому что не даже снегосвалка забивается. Вот, объем большие. А сколько примерно? Ну, здесь 1000 тонн, я не скажу, что там, сколько там. Объем этот, как его считать, даже непонятно. Автомобильчеләр әйтүенчә, бәйрәм ялларында шәһәрнең төп проспектлары яхшы чистартылган. Ләкин бүген машиналар саны арту һәм көчле кар яву аркасында юлларда бөкүләр барлыкка килде. В новогодние праздники все было нормально, проезд был хороший, проблем не было. Вот сейчас ехал с ГЭСа до 110-го универсама. Немножко пробки создаются. Дороги почищены хорошо. Мы вот в 27-м комплексе живем. Бульвар был очищенный. 26-27 комплекс тоже был почищенный. Но мы ездили в другие города. По сравнению с другими городами 10 из 10 Челны на первом месте, как всегда. Я приехал из Систополя, привез своих внуков после каникул. По Московскому проспекту проездил. Дороги очень хорошо прочищены. Молодцы. Спасибо. Әмнә ишек аларында узу бик кыен иде ди машина йөртүчеләр. Аларның сүзләренә караганда, кайбер комплексларда юллар чистартылмаган һәм шуның аркасында гаять зур чокырлар барлыкка килгән. По сути, так-то, конечно, да, дороги были чистые. Ну, как бы успевали чистить. А вот в домах это ужас был. Колея прям ездили пузом, так сказать. Шәһәр администрациясында хәбәр итүләренчә 30 декабрьдән 11 гыйнварга кадәр предприятие хезмәткәрләре кар чыгару буенча 7000-нән артык рейс башкарган. Яңа ел каникулларында 150 берәмлек махсус техника эшләгән. Бүген начар һава торышы нәтиҗәләренә каршы көрәшкә юлларга һәм тротуарларга 179 машина һәм 123 хезмәткәр чыгарылган. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Шолда яшьләр өчен объектлар җитми. Бу хакта бүген мэриядә аппарат киңәшмәсендә сүз барды. Шәһәрдә 14-тән 35 яшькәчә булган 140 мең кеше яши. Яшьләр белән эш ничек алып барылуы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Яшьләр эшләре буенча идарә карамагында 9 учреждение исәпләнә. Барлык 28 яшь үсмерләр үзәкләрендә дә капиталь төзекләндерү үткәрелгән. 2025 елда проспект клубы һәм Орион яшьләр үзәге яңартылды. Но строятся новые микрорайоны, и для города Набережной Челны инфраструктура недостаточно. В рамках муниципальных заданий отраслью ежегодно реализуется 165 проектов и программ. Проводится более 6000 мероприятий с общим охватом более 300 тысяч человек. 3000-нән артык бала түгәрәкләрдә һәм секцияләрдә шөгыльләнә. Ел саен 19 мең бала җәйге шәһәр яны лагерьләрендә ял итә. Моннан тыш 2400-гә якыны эшкә урнаштырылган. Наш город уникален в развитии детского дворового спорта. Нам удалось сохранить институт дворовых тренеров и дворовые команды. Для отдельных парней, воспитывающихся в неполных семьях, тренер становится наставником, заменяет отца, деда, брата, порой помогая решать не только воспитательные, но и бытовые задачи, являясь примером мужского поведения. Данное направление отрасли требует особого внимания и вложений. Узган ел нәтиҗәләре буенча Чаллы яшьләре 10 миллион сумлык 20 проектта җиңгән. Ел саен 20 кешегә мэрның исемле стипендияләре тапшырыла. Эшләүче яшьләр арасында Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагугинаның исемле стипендиясе, яшьләр оешмасының иң яхшы җитәкчесе шәһәр бәйгесе үткәрелә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Яңа ел чыршыларына 25 меңнән артык чаллылы һәм шәһәр кунаклары килгән. Бүген бу саннарны мэриядәге киңәшмә вакытында башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов хәбәр итте. Шулай ук мэриядә билгеләп үткәнчә, чаралар хәрәкәтләрсез узган, масса күләм халык күңел ачулары чиратын иске яңа елны бәйрәм итү төгәлләячәк. Яңа ел масса күләм күңел ачу чаралары 13 гыйнварда тәмамланачак. Бу көнне чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары иске яңа елны билгеләп үтәчәк. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов сүзләренчә, чаралар Азатлык мәйданында һәм энергетик мәдәният йорты каршында узачак. Все ждут традиционной зимней истории, современной интерпретации любимых произведений и совершенно новые сюжеты, полные доброты, юмора и волшебства. Это детская сказка, приключенческая история о правилах дорожного движения Балабу, татарского драматического театра имени Аяза Гилязова. Спектакль для всей семьи, день рождения кота Леопольда, русского драматического театра «Мастеровые». Спектакль «Дед Мороз и черная вьюга», театр кукол. Яңа ел чараларына килгәндә алар тыныч узды дип билгеләп үтте шәһәр башлыгы. Чаллы мэры Наил Мәгъдиев җәмәгать иминлеген тәэмин иткән күңел ачу программаларын оештырган барлык катнашучыларга рәхмәт белдерде. Шулай ук торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре, җылылык белән тәэмин итүчеләр һәм медицина хезмәткәрләренең хезмәтен билгеләп үтте. Все, кому положено, в силу выбранной профессии, те были на своих рабочих местах, выполняли свои прямые непосредственные обязанности. Мы это видели вместе с коллегами. Ежедневно были на работе. Моның өчен шәһәр мэры барысына да рәхмәт белдерде. Күпләрнең ял итүенә карамастан, җылылык белән тәэмин итүчеләр, коммуналь хезмәткәрләр, юл төзүчеләр, медиклар эшләвен дәвам иттеләр. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдә традицион вәгъдәләр йөгереше узды. Чаллылар 2026 метрлы дистанцияны узды. Салкын һава торышы булуга карамастан, чарада халык күп булды. Алар махсус табличкаларга үзләренең иң изге теләкләрен яздылар. Алар ел дәвамында башкарырга планлаштыралар. Ярышта безнең төшерү төркеме дә катнашты. Чаллылар бәхетле, сәламәт, актив булырга, әти-әни булырга, кияүгә чыгарга, фатир, машина сатып алырга һәм башка бик күп нәрсәләр тели. В прошлом году я обещала выйти замуж и сдержала свое обещание. В этом году я тоже написала свое обещание. Сейчас его прикреплю на куртку, и вместе с сотней, я думаю, челнецев мы побежим вперед в 2026 год уже и пробежим сегодня 2026 метров. Я в этом году себе обещаю создать свою большую команду, запустить наставничество своей работе, больше спорта в свою жизнь добавить. Я в первый раз участвую в таком подобном мероприятии и обещала себе счастливые отношения. Я переезжаю в Казань, открываю там студию и на это сегодня бегу. Очень рада, что начинаю год со спорта, с активности. Чарада кыр кухнясы да эшләде. Рөстәм Гатин йөгерүләрдә катнашмаса да, Чаллы халкына кайнар чәй биргә ел саен килүен әйтте. Былтыр да аның иң кадерле хыялы тормышка ашкан. Наша цель и желание быть рядом с людьми. Я людей люблю, поэтому я сегодня здесь. Все мои желания, слава богу, сбываются. Самое последнее мое желание лежит в кроватке дома, чему я очень счастлив. Я сюда приехал помогать Рустаму Быю, помогай ему с полевой кухней, и сегодня будем раздавать чай с печеньками. В новом году я себе обещаю наконец-то исправить биологию. Быел катнашучылар саны рекордлы булды. 500-дән артык чаллылы һәм шәһәр кунаклары 2026 метрлы дистанцияны йөгереп, җәяүләп яки чаңгыда узды. Мы сегодня по традиции собрались на легкоатлетический забег обещаний, где люди не просто ведут здоровый образ жизни, а верят в чудеса, верят в волшебство и загадывают желания. Перед забегом каждый участник загадывает желание, которое непременно сбывается. Чаллыда вәгъдәләр йөгереше традицияга әйләнде һәм инде 4нче ел рәттән үткәрелә. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.